Ні разу зашичмає Буда, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру Татарстандағы китапханәләр, оларның эшчәнлеге, телне милли үз аңны үстерүдәге өлеше, китапның кыйммәте, китапханәче хезмәте һәм китапханәләр белән бәйле кызыклы мәгълүматлар хакында. Китап ул кеше хәтере, юлдашы, киңәшчесе, ярдәмчесе. Китапсыз халык тарихсыз халыкка тиң. Тарихы булмаган халыкның барыр юлы да билгесез. Китаплар аша без үткәннәргә сәяхәт итәбез, бүгенге көнебезне бәялибез, киләчәк турында хыялланабыз. Ниндидер бөек ачышлар ясауда, үз-үзебезне, балаларны тәрбияләүдә, белем алуда китаплар белән бәйле. Китаплар сакланучы серле мәгарәләр, әлбәттә, китапханәләр. Һәр нәрсәнең шишмә башы тарихы була. Беренче язмалар, китаплар барлыкка килү, кешеләрдә әкренләп ул китапларны уку, файдалану ихтыяҗы тудыра, һәм шуңа бәйле рәвештә китапханәләр барлыкка килә. Тарих битләренә күз салсак, китапханәләр кызыл почмак уку йортларынан башлап, үзләренең укучылары белән бергә үсеп, заманча мәгълүмат һәм мәдәният үзәгеннән кадәр озын юл үткән, һәм бүгенге көндә дә тормышыбызда зур әһәмияткә ия. Китапханәләрдә бәяләп бетергесез байлык тупланган. Сүз рухи, тарихи байлык халкыбызның мәдәни ядкәрләре турында бара. Китапханәләр безне әнә шул тарихи һәм мәдәни байлыкка якынайталар. Күз карасыдай саклап, буыннан буынга тапшыралар, аң белем тараталар, тарихи истәлекләрне барлыйлар. Республикабызда беренче китапханәләр барлыкка килүнең шишмә башы Татарстанның милли китапханәсенә барып тоташа. Китапханәнең беренче коллекциясын туган якны өйрәнүче белгеч Иван Алексеевич Фторовның шахси китаплары һәм мәкаләләре тәшкил итә. 1844 елда әлеге коллекция иҗтимагый китапханә оештыру максатыннан Фторовның улы тарафыннан шәһәргә бүләк ителә. Тик шәһәрдә беренче ачык китапханә 1865 елның 10 гыйнварында гына барлыкка килә. Китапханәләр эшчәнлеген барлаганда беренче эш итеп татар китабы йортына тукталырга булдык. Әлеге оешма татар әдәбиятының замана һәйкәле, үткән белән бүгенгене тоташтыручы күпер буларак хезмәт итә. Сыр түгел, узган гасырның 30 елларында татар китабы йорты урнашкан Шәриф Камал фатиры татар әдәбиятының эпи үзәге булып торган. Шәриф Камал 1928 елдан 42 елга кадәр шушы йортта 2 бүлмәдә квартирада яшәгән һәм ул 42 елда вафат була. Һәм Шәриф Камал вафатыннан соң 2 ел узгач 1944 елда Казанда, Казан үзәгендә, менә шушы йортта татар язучысы Шәриф Камалга музей оештыралар. Бу Казан музейлары тарихында шундый бик үзенчәлекле вакыйга, чыннан да ул менә беренче татар язучысына багышланган безнең музей. Әлеге фатир Шәриф Камал һәм аның замандашларының, фикердәшләренең очрашу, аралашу, иҗат итү урыны булып та торган. Татар китабы йорты дип без аңа үзебез шундый кыска гына исем бирдек инде, чөнки биредә чыннан да менә борынгы заманнан алып хәзерге көнгә кадәр булган татар китабының иң мәшһүр шушындый экземплярлары без инде теге уникаль китаплар дип әйтәбез, олар безнең экспозициядә урын алган. Олар турында без менә оларны беренче чиратта әлбәттә музей булгач, біз инде төп нөсха экспонат дибез. Олар белән килгән кешеләрне таныштырабыз. Ул китапларның тарихлары искиткеч зур, искиткеч тирән. Бүген дә бу бинада, бу фатирда тормыш кайный. Гөлназ Рәшитовна музейга хас булган мөхит тудырып, әзрәк тынып торабыз да, бер төркем студентлар, балалар, татарның актив яшьләре килеп керүгә кабаттан шаулый башлыйбыз дип сөйли. Яшьләр белән әлбәттә менә яңа юнәлешләрдә эшләргә дәген мөмкинлек бар, чөнки биредә инде без очрашулар, яшьләр үзләре килеп ниндидер проектлар тәкъдим итәләр, олар белән дә эшләргә тырышабыз. Һәм шуңа күрә менә бу безнең үзәк, безнең
китап музее, шушы әдәбият музее, ул менә шушындай ниндидер бер бик кызыклы Казанның үзенчәлекле ниндидер бер шушындай үзәге булып формалашып килә. Татар китабы йортын китапханәдән башка күз алдына да китереп булмый. Биредәге китапханә бүгенге көн язучылары, әдип, шагыйрь һәм галимнәре бүләк иткән китаплардан гыйбарәт. Менә булары исә шын экспонатлар. Өстәгеләре Кави Нәҗминеке булса, астагылары Шәриф Камал укып илһамланган китаплар булыр. Бер очрашу вакытында Ростовтан килгән яшь кызлар, егетләр миңа шундый сорау бирделәр. Менә хәзер татар китабы, гомумән китапның киләчәге бармы икән ул дип. Менә мин үзем әлбәттә музей хезмәткәре буларак инде менә шушы татар китабын саклап, аның турында сөйләп йөрүче буларак бик зур өметем бар инде китапның саклануы турында. Әмма дә ләкин миңа калса китап ул чыннан да менә ниндидер югары сәнгать һәйкәле буларак, югары сәнгать ниндидер бер юнәлеш буларак һәр вакытта булыр шикелле. Бүгенге көндә Татарстанда 1629 китапханә эшли. Шуларның 1391-е авыл җирләрендә. Элек-электән авыл китапханәләре мәдәният йорты белән берлектә авыл халкы тормышында аларның мәдәниятен, белемен үстерүдә зур роль башкаралар. Авыл китапханәсе ул күрешеп аралашу урында, кичәләр, очрашулар, төрле кызыклы чаралар уздыру мәйданында, укучы белән китап арасындагы якты күпердә. Республиканың иң зур китапханәләре. Казанда Татарстан Республикасы Милли китапханәсе, Түбән Камада Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханә, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Ярчалы, Алабуга үзәк китапханәләре. Татарстаннан тыш төбәкләрдә бердән-бер татар китапханәсе бар. Ул да булса Оренбургта Хусейн Ямашев исемендәге китапханә. Әлеге китап йорты 1906 елда ишекләрен ача. Аның ачылуында мөселман хәйрия җәмгыяте һәм татар зыялылары зур роль уйный. Китапханәне аякка бастыруда, басмалар туплауда шул заманның танылган җәмәгать эшлеклеләре Риза Фәхретдинов, агалы-энеле Хусейновлар, Рәмиевлар, Фатих Кәрими, Халил Ширинский һәм башкалар аеруча зур өлеш кертә. Бүгенгәчә аның ишекләре бер кайчанда ябылмаган, хәтта Октябрь инкыйлабы елларында да эшләп торган. Казанда эшләүче сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен республика махсус китапханәсендә атап узарга кирәктер. Ул иң зур һәм иң борынгы махсус китапханәләрнең берсе. Әлеге китапханәне булдыру турындагы карар 1935 елда Казан шәһәр советы президиумы тарафыннан кабул ителә һәм 1936 елның 21 гыйнварында ачыла. Сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен республика махсус китапханәсе сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен хезмәт күрсәтү буенча төбәк методик консультация үзәге булып тора. Биредә татар һәм рус телләрендә универсаль китаплар фонды 350 мең данәдән артып китә. Алар арасында яссы басма һәм эреләндерелгән шрифтлы китапларда, рельефлы нокталы һәм сөйли торган китапларда, рельефлы график кулланмалар һәм тактиль кул эшләре басмаларда, күрмәүчеләрне реабилитация һәм социаль адаптацияләү проблемалары буенча китаплар да бар. Китапханәләр эшчәнлеген барларга алынганбыз икән, шәһәр китапханәләре нигезендә генә күзаллау дөрес булмас. Шуңа күрә без бүген Балташ районы үзәк китапханәсенә кунакка кайттык. Авыл, район китапханәләре бүген ничек яши, ни белән сулый? Шушы сорауларга җавап табарбыз. Балташ районында беренче китапханә район үзәгендә 1932 елда төзелә. Ул вакытта бу җирлекләрдә 300 китап укучы теркәлгән. Китапханәнең байлыгы 1200 китап белән бәяләнгән. Әлбәттә, шул чорлардан бирле бу саннар әллә ничә тапкыр арткан. 1935 елда безнең районыбызның авылларында китапханәләр ачыла башлый. Алар инде аңарчыда кызыл пишмаклар булып эшләп киләләр, ләкин инде менә официаль рәвештә 1935 елда районыбызда китапханәләр ачыла. Ул чырлардан соң инде менә шактый вакыт узды. Ул чырлардагы китап фондлары белән, китап укучылар белән чагыштырсак, безнең инде айырма бик зур. Бүгенге көндә инде безнең районыбызда, Балташ районы китапханәләрендә 518 мең китап фонды исәпләнә. Бу китап фондының 270 меңе рус телендә китаплар, 235 меңе татарча китаплар. Булар арасында безнең 5 меңнән артык китап уртмурт телендә,
һәм инде 350 китап Мари телендә. Чөнки инде безнең районыбыз инде күп милләтле бит. Шул районыбыз халкының инде күп милләтле булуын исәпкә алып, без китап фондларын, аларның мәнфәгатьләрен дә кайгыртып баетабыз инде. Башка милләт вәкилләре дә туган телләрендә китап укый алулары аеруча да сөендерде. Никадәр генә яңа технологияләр заманасы булса да, китапның әһәмиятен, мөһимлеген, тирәнлеген берни дә җуя алмый. Районыбыз китапханәләре, минем әйтәсем килә инде, алар шын мәдәни үзәкләргә әйләнеп баралар. Чөнки безнең районыбызда китапханә эшенә, гомумән китапханәләр эшчәнлегенә зур игътибар бирелә. Бу инде безнең җитәкчеләребезнең дә безгә карата булган менә кайгыртучанлыгы дип әйтимме? Алар безнең һәр даим эшебез белән дә кызыксынып торалар. Безнең материаль техник базабызны яхшырту өстендә дә эшлиләр. Менә районыбызда безнең инде һәр елны клубларда безнең китапханәләр күбесенчә бит инде клубларда урнашкан. Безнең аерым китапханәләр берничә генә, 1-2 генә, күбесе инде клуб зданияларында урнашкан. Соңгы елларда менә Мәдәният министрлыгының аерым программалары нигезендә күп кенә авыл клубларында ремонтлар булып узды. Һәм инде бу безнең китапханәләребездә шунда ремонт уздырыла инде аларда да, һәм улар замана китапханәләренә әйләнеп баралар. Берничә китапханәче исә грант таткан. Алар нигезендә мәдәни ушакларына ни кирәк, шуның белән тәэмин иткән. Инде китап укучыларыбыз өчен шулай ук безнең менә китапханәбездә төрле клублар эшли. Ул яшьләр өчендә аерым клублар эшли, шигърият сөючеләр клублары эшли, балалар өчен аерым клублар эшли, өлкәннәр өчен аерым клублар эшли инде. Менә шушы клубларда һәрбер кеше үзенең мөмкинчелеген күрсәтә ала инде. Ул иҗади яктанмы, башка яктанмы инде. Шушы клубларда китап укучыларыбыз бик яратып безнең йөриләр. Шуннан да Балтачның үзәк китапханәсе без килгәндә гөрләп тора иде. Беренче сыйныф укучылары килеп, ел фасыллары турында махсус дәрес тыңлады. Китапханәче апалар, кызлар тиздән булачак аулакый чарасына әзерләнеп репетиция уздырдылар. Исәнмесез, бездә килеп җитәсезмесез, кызлар. Әйдәгез менә шушы матур сөлгебезне бергәләп җырлый, искә төшерә чигә әйдәгез. Кырык шушында. Чигә масыл җирләре белән йөрәкне салып бу җырга насыйп булса иде бу бүләгем мәйданнарда җиңгән батырга. Авыл китапханәчеләре, алар әле бездә шундый мөмкинлек бар, үзләрендә булмаган китапны безнең үзәктән алып китеп үз халкына укыталар. Билгеле инде безнең китапханәбезгә менә өлкәннәр, өлкән буыннар бик яратып йөриләр. Алар инде теге бик өлкән дә түгел, бик яшь тә түгел, урта шарак дип әйтәм инде яшьтәге кешеләр. Алар татарча китапларны инде безнең бит инде районыбыз татар милләте күпчелеге. Татарча китапларны бик яратып укыйлар. Мәдинә Маликованың китапларын, Нәбирә Гыймәтдинованың, Мөхәммәд Мәхдиевнең китапларын, Марат Әмирхановларның китапларын, Разил Вәлиевнең китапларын, менә кабат-кабат элеккеге китапларны, тарихи китапларны гына укучыларыбыз да бар. Хәзергерәк буыннар, алар менә Гөлсинә Галимуллинаның, Зифа Кадырованың китапларын, Айгөл Әхмәтгалиеваның китапларын, алар безнең китап киштәләрендә, Рәмзия Габдулхакованың, менә алар безнең бер кайчанда монда тормыйлар, шират торып, язылып укыйлар инде ул китапларны безнең. Ләкин менә шул элеккеге китапларга да, әле тарихи китапларны кабат-кабат укучы китап укучыларыбыз күп безнең. Китапханәләрнең тулы канлы эшчәнлегендә әлбәттә китапханәчеләрнең өлеше шиксез зур. Китапханәче хезмәте кызыклы, мавыктыргыч, шул ук вакытта мәшәкатьле дә. Биредә үз һөнәренә чын күңелдән бирелгән, укымышлы, һәр яңалыктан хәбәрдар, әдәбият белән кызыксынучы, белемле кеше генә эшли ала. Шыннан да, китапханәче ул китапларны тәртипләп, саклап, укучыларга биреп торучы кеше генә түгел. Ул укытучы, остаз, әдәбият белгече булу белән бер рәттән нечкә психолог та. Үз эшенә бирелгән китапханәчеләр һәр укучының күңел халәтен тыеп, тиешле китапны табып бирергә сәләтле.
Мәдәни мирасыбызны өйрәнү һәм пропагандалауда китапханәчеләр алдында торган иң зур бурычларның берсе. Гомумән, татар халкының һәм шулай ук республикабызда яшәүче башка милләт вәкилләренең милли традицияларын, мәдәни мирасын өйрәнү һәм пропагандалау эшендә китапханәләр төп үзәкләрнең берсе булып тора. Без үзгәрешләр, яңарышлар заманда яшибез дип кабатларга яратабыз. Дөнья егәнен үз кулына алып баручы интернет китапханәләргә дә йогынты ясамыйча калмады. Электрон китапханәләр, электрон китаплар барлыкка килде. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, статистика буенча смартфоннар чыккан гына вакытта китапханәләргә йөрүчеләр саны шактый кими. Тик берничә елдан кабат үсеш күзәтелә. Электрон китапларга килгәндә, алар зур урынны биләмәве. Кая барсаң да үзең белән әллә ничә китап алып булуы белән бик уңайлы. Кайсы кирәк, шунысын ачып укырга мөмкин. Бүгенге көндә өйдә, фатирларда киштә китап саклаучылар саны көннән-көн кими. Китапларны электрон форматта укучылар, аудио язмада тыңлаучылар саны артканнан арта бара. Тик белгечләр фикеренчә, кагаз китаптан укыган мәгълүмат ныграк истә кала. Электрон китаплар тизрәк онытыла икән. Бу кешенең психологиясе, хәтер үзенчәлекләре белән бәйле. Без китапны ничек сатып алуыбызны, аның тышын, андагы рәсемнәрне истә калдырабыз. Шуңа бәйле рәвештә эчтәлеген дә озак онытмыйбыз. Электрон китаплар барысы да бер төрле. Шуңа да хәтердән тизрәк җуйлалар. Бу электрон китаплар начар, кагазьләре яхшы дигән сүз түгел. Һәр кайсының үз плюслары һәм минуслары бар. Заман китапханәләрендә укучылар өчен барлык шартлар да тудырыла. Матур, якты уку заллары, чәй, кахвә эчү мөмкинлеге, күзне иркәләүче бизәкләр, гөлләр һәм башкалар. Түгәрәкләп әйткәндә, чын ял итү урыны. Укучыларны җәлеп итү өчен китапханәләр һәр даим үзгәреп, яңарып торырга мәҗбүр. Китапханәләр турында сөйләшкәндә, Казаныбыз үзәгендә урнашкан милли китапханә турында әйтмәү дөрес булмас. Бинасын алмаштырып, милли мәдәни үзәккә күчкәч, әлеге китапханә тагын да җанланып, яшьләр белән тулыланып киткән. Шулай булмыни, биредәге проектларның санын хисаплый башласаң, тиз генә эшенә чыгам димә. Монда чынлап та общественный пространстволар күп була. Алар чынлап та монда күп, ләкин барыбер моның нигезе, моның төп идеясы, миссиясы, концепциясы ул барыбер китапхана, китап, белем. Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең Милли китапханә тарихы сәхифәләре, Казан шәһәре җәмәгать китапханәсеннән Республика китапханәсенә кадәр басмасы, Россия китапханәләр ассоциациясенең 9нчы тапкыр үткәрелүче елның иң яхшы һөнәри китабы конкурсында 2нче урынга лаек булган. Җиңүчеләрне, лауреат китапны басмага әзерләүдә, дөньяга чыгаруда катнашкан белгечләрне ихлас котлыйбыз. Китапханәнең фондлары бик зур, 3,5 миллион китап, һәм аларны сакларга кирәк. Монда бар зур хранилищелар, анда китап киштәләре, шундый тимердән, бер киштә 5 тоннага кадәр китап саклый ала. Монда 18 мең квадратный метр, демәк монда шундый ачык мәйданчыклардан кала. Менә ул хранилищелар, китапханәчеләр эшли торган урыннар. Менә кергәч тә һәм минем артта хәрефләр. Бу инсталляция татар алфавитына, татар әлифбасына багышланган. Анда төрле язулар бар, рун язуыннан алып, кирилл хәрефләренә кадәр. Китапханәдә заллар да берничә. Бердә студент килеп китап ала, реферат, курс эше яза, кирәк булса компьютердан файдалана, вакытлы матбугат укый ала. Ял итү зонасы да каралган. Рәхим ит, дусларың белән аралаш, тәмле кахва эч. Беләсезме, монда китапхана белән илһамланучы, яисә бу урында үзен кирәк дип тапкан санаучы чаралар һәм сообществолар дип әйтәбез инде, берләшмәләр, шәһәрчеләр, алар үз чараларын үткәрә алачак һичшиксез. Һәм монда безнең театраль мәйданчык бар, мондый баталау. Һәм минемчә ул иң зур, иң көчле резидент китапхананың. Угол дигән театр бар, минемчә менә бу шәһәрчеләр монда килгән, алар кайберәүләре шушы театрга йөргән, караган. Монда алар үз эш принципларын үзгәртеп эш итәчәкләр. Озын сүзнең кыскасы, бүгенге милли китапханәне китап уку урыны гына дип уйлаучылар нык ялгаша. Бу чын мәгънәсендә иҗат, әдәбият һәм татар яшьләре кайнаган урын.
Татарстаннан читкә китеп, дөнья китапханәләренә күз салыйк, кызыклы мәгълүматларны барлыйк. Археологлар тарафыннан табылган иң борынгы китапханә якынча 4500 еллар элек Шумер халкы тарафыннан оештырыла. Ул вакытта әле китаплар булмый. Китапханәдә балчыктан ясалган күп санлы табличкалар саклана. Иң танылган китапханәләрнең берсе борынгы Мисырдагы Александрия китапханәсе була. Анда Аристотель һәм Евклид кебек бөек акыл ияләре белем алган. Кызганычка каршы, әлеге китапханә юк ителгән. Борынгы заманнардан бүгенге көнгә кадәр сакланып калган иң зур китапханә безнең эрага кадәр 7нче йөздә хакимлек иткән Ассирия патшасы Ашурбанипал китапханәсе. Иң борынгы танылган китапханәче грек әдәби тәнкыйтьче Александрийский китапханәсе хезмәткәре Зинодот атлы кеше. Китап кешелек тарихының барлыкка килүеннән башлап гасырлар буе тупланган хәтере, халыкның мәдәни үсеш күрсәткече, рухи дөньясының көзгесе. Китапханәчеләр исә киң кырлы иҗат эшчәнлеге аша халкыбызның тарихи истәлекләрен җыеп, саклап буыннан буынга җиткерүчеләр, тел, мәдәният, милләт язмышы сагында торучылар. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Татарстандагы китапханәләр, аларның эшчәнлеге, телне, милли үз аңны үстерүдәге өлеше, китапның кыйммәте, электрон китаплар, китапханәче хезмәте һәм китапханәләр белән бәйле кызыклы мәгълүматлар хакында сөйләштек. Белем, тәрбия учагы, мәдәни үзәк булып торучы китапханәләребез бер кайчанда эшләүдән туктамасын, китапка, белемгә ихтыяҗ кимемәсен иде дигән теләктә калабыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе путмейнде. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.